Әлмәтнең Радищев урамындагы 20-нче йорт халык контроле порталында оның буенча берничә хат бар. Яшәүчеләр түбәдән карны күрәмиләр дип зарлана. Наилә Дәүләткулова күз алдында ук кар өеме төшә. Бер көнне подъездга кергәндә, менә әз генә калды. Баланы колясканы подъездга кертеп ибәрдем. Глыба төште. Мин анда йөрәгем шартлый язды. Балага төшсә, нәрсә булыр? Бик куркыныч, йөреп булмый. Менә үткән атнада шылтыраттым. АГП була диделәр. Ну, менә хәзер уже вторник, бернинди АГП да юк. Мы так и ждали, что пока кого-нибудь в городе не убьет, не покалечит, вот эту глыбу нам убирать не будут. Полина Токарева әйтүенчә, йорт шәһәр үзәгендә урнашкан, әмма шикаятьләр барыбер күп. Бу һәм тагын 65 йорт ЖО3 дип аталган идарәче оешмага карый. Хезмәткәрләрен монда соңгы тапкыр февраль ахырында күргәннәр. Мы заходим в подъезд вот здесь, вы посмотрите на козырек. Посмотрите на эту глыбу, она упала буквально на днях. Менә бу без кисәге шушы көннәрдә килеп төште. Кыш буе без кайчан һәм кем өстенә төшәр икән дип куркып яшәдек. Безнең идарәче компаниядә бу эш белән берсе дә шөгыльләнмәй. Никто ничего не сшибает. Түбәләрдә кар өемнәре, өй кыякларында озын боз сөңгеләре. Йортта яшәүчеләр әйтүенчә, идарәче компания бер генә мөрәҗәгатькә дә игътибар бирми. Әлеге оешмадан Гагарин урамындагы 4-нче йортта яшәүчеләр дә зарлана. Биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда, әлеге йорт түбәсен кардан якынча ярты сәгать элек чистартып киткән булганнар. Әмма хәзер ни күрәбез? Җирдә боз кисәкләре ятса да, подъезд яныннан үтү һаман куркыныч әле, чөнки аның түбәсен чистартмыйча киткәннәр. Йортның башкарма комитеты янында урнашуында күрәсең идарәче оешма җитәкчелеген борчымый. Знает об этом и администрация, о том, что кровля находится в плачевном состоянии, рвет козырьки. Безнең йорт хәзер менә шундый хәлдә. Бу җимерелеп баруның бер мисалы. Идарәче компаниягә барыбер. Безнең йорттан 100 метр ераклыкта урнашкан хакимият тә битараф. Без нәрсә эшләргә дә белмибез. Стоит найти просто средства и желание сделать. Район хакимиятендә бүген ЖО3 идарәче компаниясенең үз вазифаларын тиешенчә башкармавын таныдылар. Огромное количество жалоб к нам поступает постоянно. Безгә бик күп шикаятьләр килә. Дөрестән дә алар антирейтингның башында тора. Халык контроле порталында да бу компаниянең күрсәткечләре тискәре. Эшләрнең сыйфаты да тиешенчә түгел. Ни өчен кисәтеп тә идарәче оешма түбәләрне чистартмый, алар безгә язма җавап юллады. Безнең компания шәһәрдәге авыш түбәле йортларның күбесенә хезмәт күрсәтә. Ә моның өчен махсус техника кирәк. Бу бик кыйммәткә төшә. Шул вакытта йортларда фатирлар аз һәм акча аз керә. Алар шәһәрнең башка идарәче компанияләре белгенлеккә чыкканнан соң безгә күчте. Күбесен төзекләндерәсе бар. Радищев урамындагы йортка бүген экологлар килде. 5 мартта ЖО җитәкчесен департаментка чакырган булалар. На сегодняшний день на сотрудников управляющей компании ЖО3 составлен протокол административного правонарушения. Биналарның түбәсен вакытында чистартмау сәбәпле бүген идарәче компания хезмәткәрләренә административ хокук бузу турында беркетмә төзелде. Хәзер территорияны көн саен тикшереп торабыз. Для своевременного реагирования и недопущения нарушений. Күргәнебез чаманда беркетмә төзүдә кисәтүләр дә ярдәм итми. Әминев урамындагы хәл теләсә кайсы вакытта кабатланырга мөмкин. Дәүләт торак инспекциясе һәм прокуратура вәкилләре чыккач, хәл контрольгә алыныр дип өметләнә халык. Әлмәттә Нәдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.